Безнең менә Мөҗәһит дигән балалар язучысы бар. Ул баллы җәй. Димәк, безнең табышмаклар бал турында була, шулай бит? Шулай. Шулай була. Бал кортлары башта бездән бал савыты ясыйлар, ә аннары без тулганчы чыршысын һәм бал ташыйлар. Марта. Марта була. Пчела. Пчела, да. Марта ул русча не пчела була. Тәрәзәсез, морҗасыз йорт эчендә меңләгән корт. Умарталар кая яши әле безнең? Улья. Улья оясында яши, шулай бит? Менә, менә. Ул нәрсә була? Оясы, умарта оясы, шулай бит? Идән дә чыгармый, бакчага да кертми ул, беркемне жәлләми, битлексез йөртми ул. Бал корты, пчела була, шулай бит? Да. Монда гел бал турында гына. Сез балны яратасызмы? Да. Балны чәй эчеп чыгасыз, шулай бит балалар белән? Да. Это долго шулай. Менә? Мед. Менә шунда бал саклана инде. Мед. Сезнең шундамы балыгыз? Да. Шундый савыттамы? Да. Юкмы? Син бал яратасыңмы? Яратасың. Ә бал яратканны умарта да ярата. Бал ашап чыксагыз урамга, сезне умарта тешли, шулай бит? Һә, умарта турында бер шигырь дә укып алыйк, шулай бит? Бер бар корты кергән өйгә, тәрәзә аша чыкмакчы, кемдер очраса юлына, каты итеп чакмакчы. Юк, чагалмый мескен корткай, хикмәт нидә, аңламый, ә пыяла әйтерсең лә, миңа кил дип алдалый. Югыйсә ишек тә ачык, шуннан чык та кит инде, кешеләр дә кайвакытта шул корт кебек бит инде. Димәк, корт тәрәзәдән карап торган, ә ул баланы Кечкенә менә бу кечкенә баланы корт чагам дип уйлаган, шулай бит? Ә ул чага алмаган, тәрәзәдән генә карап торган. Авылда кунакта ятам. Йоклыйм йокым туйганчы, әби белә бабай торып, иртән көтү куганчы. Тәрәзә аша карап ятам, кортның күч аерганын. Рәхәтләнеп кочаклыйм мин әбиемнең юрганын. Карап яту минем бурыч. Корт аеру җаваплы, өлкәннәргә ярдәм итү һәрвакытта саваплы. Мин күзәтеп яткан чакта алар башка эш карый. Бабам юри әйтмәгәндер, улым да эшкә ярый. Димәк, улысы эшкә яраган, бал кортларын карап яткан. Димәк, малай да, улы да бабайның эшләгән. Күбәләккәй, бик матур син, очып уйнап йөрисең, һәммәбезне сөендереп, ямьле җәйне бизисең. Чәчәкләрдән чәчәкләргә кунып күңел ачысын тотып алырга теләсәм, шундук миннән качасың. Бал корты синнән куркам мин, син гел эшкә чабасың, үзең бал белән сыйлыйсың, үзең безне чагасың. Кешеләргә син балкырты зур файда китерәсең, һәммәбезне терелтәсең, сау-сәламәт итәсең. Икегезнең дә гомерләр кыска икәнен беләм, шулай да җәен күңелдә, авылда сезнең белән. Бал бабайны да укыйбыз да, менә җыелып карагыз әле рәсемен. Менә. Умартачы бабай үзенең оныкларын җыеп утырган шулай бит? Авылыбызда бабайны йөртәләр бал бабай дип. Баллары күп булгангамы, атыйлар бай бабай дип. Умарталары күп инде, күп кортлары, баллары, тавык, күркә, үрдәк белән тулган ишегаллары. Җәй җиттеме, бабайларга кунаклар кайтып тула. Алар, алар белән бергә-бергә шундый күңелле була. Бал бабайның күңеле дә үзе кебек бай икән, әллә чынлап та иң бай кеше ул безнең бабай микән? Бабай марталар да асраган бай булган, оныклары да күп булган, шулай бит? Да.